Қайырлы кеш мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы. Бүгін біздің тапшыруыбыздың қонағы Манзара премиясының финанс директоры Данияр Рафаэль улы Валеев. Қайырлы кешлер, Данияр әфәнде. Сәмсіз Сайдар Рафатович, сәмсіз тамашачылар. Данияр әфәнде, сізге шундай турдан туры сұрау, менә биографияғыз, тормышыгыз турында таныштырып кетегіз, тамашачыларыбыз білсін. Мен 1987 жылны Купмара поселогында тудым. Бүгінгі күнде мен Қазан шәһәрендә яшейм. Қазан Купмарда яшәгәндә мен Купмара 2-нче урта мәктәбендә укыдым. Шунда укыганда мен дзюдо спорт түрі белән шөгыльләндем. Мәктәпне тәмамлагач мен инде Казан дәүләт энергетика университетына укырга кердем. Шунда Хабибуллин Илдар Әхмәтович классында көрәш белән шөгыльләнә башладым. Шунда без сезнең белән Айдар Рафатович танышып та киттек инде. Әлбәттә, Данияр Рафаэльевич, мен әле хәтерлим сезнең көрәштә вузлар, югары уку йортлары арасындагы ярышларда, шулай ук күп кенә чемпионатларда, мастерлык турнирларында катнашканыгызны, Билбау көрәше буенча хәтерлим әле. Мурат Амирханов белән көрәшеп, сез бөтен Россия турнирында 2нче урында калганыгыз һәм кандидат мастера спорта дигән исемгә градум ясаган идегез. Күбрәк инде Купмара районында көрәштем. Авыл Сабантуйдан баш батыры булып калдым. Район Сабантуйында урыннарны яуладым. Данияр Рафаэльевич, тамашачыларга әйтеп узыйк, Манзара премиясында без очраклы рәвештә генә килеп эләккән кешеләр түгел, без барыбыз да спортны һәм сәнгатьне яраткан кешеләр. Данияр Рафаэльевич инде безнең 4 ел буе барган Манзара премиясының барлык эчтәлеген, тарихын белә. Менә тамашачыларыбызга сөйләп китегез әле, нинди авырлыклар булды? Манзара 1, 2, 3, 4кә хәтле килеп җиттек бит, Аллага шөкер. Бүгенге көндә безнең Манзара проекты 4 тапкыр үткәрелде. Беренче елны безнең филармония, анда безнең җырчылар бәйгесе булды. Инде аннары без Манзара җитәкчелеге яңалык кертеп җибәрде. Көрәш бәйгесе үткәрелде. Анда инде безнең Сабантуйлар баш батырлары катнашты. Шул елда безнең Раил Нургалиев җиңү яулады. Аңа без алтын Билбау бирдек. Һәм 100 меңлек сертификат тапшырылды. Инде аннары безнең 3нче Манзара проекты үткәрелде, ул безнең цирк бинасында. Шулай ук безнең җиңүчесе Муса Галямов булып танылды. Аңа шулай ук Билбау алтындан бирелде һәм 100 мең сум тапшырылды. Һәм шул ук елда без яңалык кеттек. Килгән кунаклар арасында сатылган билетлар белән без машина уйнаттык. 4нче Манзара безнең инде яңалыклардан ул безнең Раил Нургалиев белән Муса Галямов көрәште. Алар защита титулы, защита поясы булды. Шуның җиңүчесе безнең Раил Нургалиев булып лайык калды. Аңа без 150 мең сум тапшырдык, Муса Галямовка 100 мең сум тапшырылды. Шулай инде безнең 2020 елның баш батыры Ранис Гализетдинов Чаллыдан лайык булды. Аңа шулай без 100 мең сум тапшырдык. Инде без шулай тамашачылар арасында машина уйнаттык һәм телевизор белән микроволновка. Иганәчеләр дә көрәшчеләргә акчалата бүләкләр куйганнар иде. Анда Булат Мусин белән Ринас Калимуллин бил алышты. Һәм алар уңышлы гына чыгыш ясады. Тамашачылар уйламасын, бу егетләр акча таратып йотта икән дип. Бу безнең җәмәгатьчелек башлангычында эшләнә торган эшләр. Данияр Рафаэльевичнең үзенең керткән финанс чыгымнары, минем һәм күп кенә җан атарга көрәшчеләрнең керткән чыгымнары аркасында оештырылган Манзара премиясе. Без моны ниндидер акча эшләү юнәлешендә алмыйбыз. Иң мөһиме безнең көрәшчеләребезне, татар халкын, татар милләтен, көрәшчеләрне, җырчыларны, гомумән халкыбыз, башка халыклар хөрмәт итсен дигән даирәдә оештырабыз. Хәзер без сезгә, тамашачыларга, шушы Манзара премиясыннан сюжет тәкъдим итәбез. Тагын бер искә төшеп алыйк әле. Аплодисменты нашим борцам. Это достояние татарского народа, повстанцев в России, наших стран. Манзара спорт һәм музыка проекты гадәти кысалардан күптән чыгып, яңа үрләр яулый. Ел сайын оештыру дәрәҗәсе арта. Хәзер әлеге премия турында күпләр белә. Ул чын мәгънәсендә брендка әйләнде. Келешекте
Безнең инде үзебезнең татар көрәшен саклап калу, аны таныту, аны үстерү өчен бер дигән чара. Чөнки монда бу бәйгедә бөтен Татарстанның сабан туйларда Россия күләмендә, дөнья күләмендә җиңгән көрәшчеләр катнаша. Беренчедән без аларны танытабыз, алардан кумирлар ясап, алар үрнәгендә балаларыбыз киләчәктә физкультура спорт белән шөгыльләнергә тартылуын, татар көрәше белән бигрәк тә, чөнки спорт төрләрен үстерүдә бик зур көндәшлек, әйтергә кирәк, бүген балалар инде хоккей уйнарга да мөмкинлек бар. Бассейннарыбызда да бар, бүтән спорт төрләре, уен төрләре белән шөгыльләнергә дә. Безнең әле тамашачыны да көрәшкә күнектерергә кирәк, нәкъ менә аны шоу форматына, элеккеге киемнәрне үзгәртеп, яисә яңа форматлар кертеп, менә игъанәчеләр, әлбәттә инде көрәшләрнең һәрберсендә үзенең игъанәчесе бар, әлбәттә. Без аларны әкрен генә кертәбез, ләкин халык белән эшләргә кирәк барыбер. Манзара традицион спорт һәм мәдәният проекты үз эченә татар эстрадасы вәкилләренең тере тавышка җырлавын һәм милли спорт көрәшен берләштерә. Премияның максаты йолдызларны таныту белән бер рәттән татар көрәшен республикада гына түгел, читтә танытуга да корылган. Әтиәле гармонда уйнап, мин җырлаган вакытта да Айдар Хәйретдиновлар көрәшәләр, без җырлап ала торган идек. Шуңа күрә бу бик матур проект, мин бу проектта озын гомер телис килә һәм үзебезнең җитәкчеләребез һәм спонсорлар тарафыннан менә монда зур эш һәм зур ярдәм китергән бөтен кешеләргә зур рәхмәтлек һәм иң гомумәне инде көрәшчеләргә. Менә алар булмаса бик кызык булмас иде. Мин шушының кадәр Манзара проектын зурлап, дөнья күләмендәге спортсменнарны, көрәшчеләрне җыйган Айдар Шаймардановка һәм музыка белән спортны берләштергән Манзарага вообще зур рәхмәт әйтәсем килә. Айдар просто молодец. Бу вакыйга мин әйтәсем килә Манзара ул ел вакыйгасы дип, чөнки бердән-бер спортивный музыкальный мероприятие шушындай зур форматта үткәрелә торган. Проектның мәйдан ортасында безнең татар көрәшенең шулай юбилейлары дип әйтәсебез килә, иң тәҗрибәле, иң яхшы. Төп игътибар көрәш мәйданында. Татар халкының чын мәгънәсендә горурлыгы булып саналган милли төр хәрәмләшмичә чиста көрәшкә корылган. Проект җитәкчеләре дә кагыйдәләргә җитди карап, нәкъ менә ерак бабалардан килгән үзенчәлекләрне саклап көрәшергә тырышты. Тамашачы һичшиксез канәгать калырга тиеш. Төп итеп алдык 2013 елда расланган кагыйдәләрне, төп берничә үзгәрешләр белән. Монда инде безнең үзгәрешләрдән 13 елда язылган китапта безнең әле язылмаган иданда соңгы 30 секундны чиста вакыт белән алган дип, шул аны калдырабыз. Аны бу соңгы бер елларында без эшләп карадык. Аны халыкта, көрәшчеләр дә, хөкемдарлар да хупладылар. Аңгыра ул калачак. И по команде хоккей начинается борьба. Оештыручылар һәр даим проектның форматын да яңартып тора. Цирк аренасында беренче тапкыр сумо вәкилләре үзара көч сынаша алды. Япония көрәш төре осталары белән бер рәттән татар баһадирлары да мәйданга чыкты. Мондый төр яңалык тамашачыларны да битараф калдырмый. Сумо үзенчәлекле динамикага корылган көрәш юнәлеше. Әлегә ул безнең илдә әллә ни киң чагылыш тапмаган. Татарстан бу юнәлеш буенча алдынгылар рәтендә. Республикада сумо үсешенең киләчәгенә өметле карыйлар. Быелгы чемпионатның яңалыгы игъанәчеләр оештырган алышлар. Аерым бер каршылыкта дөнья чемпионы Ринас Калимуллин һәм дөнья кубогы җиңүчесе Булат Мусинның көрәшен күзәтә алдылар. Тормышта дуслар әкеләмдә көндәшләр булырга туры килде аларга. Авырлыгы зуррак булган Мусин Калимуллинга җиңү өчен бер мөмкинлек тә тудырмады диярлек. Мин обычно общий бүтән көрәшкәндә көрәшәм инде. Сабантай батырлары белән. Бу елны безне аерым гына Булат белән көрәштерәләр. Яни мондый теге спонсорский поединокта көрәшкән булмады. Тамашачылар иң зарыгып көткән каршылык әлеге кичнең төп хедлайнерлары узган елдагы Манзара Билбау ияләре Раил Нургалиев һәм Муса Галлямов очрашуы иде. Күп тапкырлар дөнья чемпионатларын җиңеп, соңгы елларда бил бирмәгән көрәшчеләр мавыктыргыч көндәшлек күрсәтеп кенә калмый. Соңгы секундларга кадәр җиңүчене ачыкладылар. Сезон дәвамында Муса җиңелү белмәсә дә Раилгә оттырырга мәҗбүр иде. Нургалиев физик яктан яхшырак әзерләнгән булып чыкты.
stars, I just wonder. No one can hold me back. Ready for a victory lap, fully ready to rumble, so prepared to be taken back. It's a tour, plus a war. Ready with my eyes in the ball, eyes of a hawk. Raise my index finger in the air, give it my all. Hard hit like a fool to the floor, make it fall to the floor. I'm feeling so big, so unstoppable. I'm the champion. Why you coming back for more? Mama said, "Knock you out." It's an honor to her pride. Biz bin ana musallamızına tartışmam. Çempiyona bu güç koydu. Kim bitti? Туганнан бирле көрәшү хисабына һәм әлбәттә әни монда байлар килде. Аның да ярдәме тиде. Әни кеше бит, мине тапкан кеше. Безнең тамашачылар, безнең главабыз килде, Рөстәм Галиуллович үзе. Һәм минем бөтен дусларым, якыннарым, минем халкым, миңа байлыйта торган минем тамашачым, мине ташламады. Минем өчен байлыйт итте. Алга таба да бергә яшәргә язсын. Көрәшебезне күтәрергә Татарстанда, Россиядә, ил күләмендә көрәшебез үсәргә тиеш безне. Без татар көрәше Безнең динебез шулай куша, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә. Мин Мусаны тәрбияләнеп кичкәндән бергә өйрәттем, мин аны көрәшергә өйрәттем дисәң дә дөрес булыр иде. Ул 20 яшьтән килде теләчегә, аңа 26-27 яшь минем карамакта шөгыльләндек, бергә шөгыльләндек. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшәдек, яшибез. Чын көрәштек. Келәндә чын көндәшләр, тормышта без дуслар. Төп бәйге финалы исә Октаныш батыры Айдар Алтынбаев һәм Минзәлә белән Чаллы батыры Рәнис Гыйләҗетдиновны очраштырды. Рәнис финалга җиткәнче әйтерсеңлә көндәшләрен сизмәде дә. Хәлиткеч очрашуда Гыйләҗетдинов шулай ук искиткеч алымнар башкарып 2020 елның төп бүләге Алтын Билбау хуҗасы булып танылды. Һәрберсен әзерләп керәсең, һәр бөтенсә төрлечә көрәшче. Вес алзрак булашын, теге техникада бүтәнрәк. Шуңа күрә бөтенсә дә авыр булды. Чемпионнар исемнәре билгеле, ләкин тамашачылар китәргә ашыкмады. Кичнең тагын бер бүләк иясен ачыклыйсы бар иде. Төрле бүләкләр тапшырганнан соң төп бүләк автомобиль дә ниһаять үз хуҗасын таба. Көрәшне төптән белгән, һәр даим ярышларны күзәтеп баручы. Быел оештыручылар рәтендә булган татар халкының символы Салават Фәтхетдинов та манзара премиясын тын да алмый күзәтеп торды. Нишәмә 100, нишәмә 1000 кеше җыелып, карга кул чабарга беләбез көрәшне. Аның артында нинди хезмәт, нинди тазалыкка зыян һәм башкаларын белмибез. Шуңа күрә Аллага шөкер менә бит. Инде матур поездлар, матди ярдәмнәр белән хәзер уздырабыз. Ул инде бер сарыкка көрәшә торган вакытта үтте бит инде. Замана икенче, шуңа күрә замана дине белдерделәр көрәшне. Бәйгенең төп нәтиҗәсе ярышлар төгәлләнгәннән соң да халык өенә кайтып китәргә ашыкмады. Һәр кайсы кызу көрәш алымнарын искә ала иде. Димәк, премия беркемне дә битараф калдырмаган. Менә шундый чаралар үткәрсәк, татар көрәше белән шөгыльләнүчеләр саны бердән-бер артыр дип, Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дип без инде менә монда кертеп җибәрдек бу бәйгедә. Сумо көрәшендә кемдер киләчәктә бәлкем сумога кер, инде бәйгенең үзенчәлеге булып 2018 елның һәм 2019 елның манзара батыры Раил Нургалиев белән Муса Галләмов көрәшә. Халык көтә инде, чөнки моңанчы кайчандыр Раил җиңгән иде, кайчандыр Муса. Бу бәйгедә кем җиңәр микән дип. Безнең шундый данлыклы көрәшчеләребез булса,
Мен шанам, инде менә Салават Фәтхетдинов та килеп җырлый, көрәшчеләрне ул көрәш ярата, көрәшчеләрне ярата. Мен шанам, кызыклы чара, кирәкле чара дип әйтәм. Көрәш ул инде минем күңел дөньясының тышка чыккан бер формасы, бер халәте дип әйтәм. Минем күңелдә нәрсә бар, көрәшче каны. Димәк инде ул гомергә Алла бирсә, алачак һәм көрәшче каны булып калачак та ул. Проект уңышлы узды. Яңа сезонга әзерлек исә бүгеннән башланачак. Манзара 2021 проекты юбилей 5-нче тапкыр уздырылачак. Тамашага яңа спонсорлар җәлеп ителеп, яңа алымнар кулланылып, оригиналь проект тәкъдим ителәчәге шик тудырмый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әңгәмәбезгә кире кайтабыз. Безнең кунагыбыз исегезгә төшереп узам, Данияр Рафаэль улы Валиев. Ул Манзара премиясының финанс директоры. Күреп уздыгыз, сумо буенча да ярышлар узды. Әлбәттә инде бу тамашачыларга ошады. Бөтен яшь балалар, яшьләр катнаша алды. Данияр Рафаэльевич, ел-елында без Манзараны бергәләп үстерергә тырышабыз. Менә сез үзегез җитәкчелек иткән юнәлешләр буенча нинди яңалыклар кертелде? Яңа технологиялар кертеп җибәрдек. Манзара онлайн сайты аркылы без электron билетлар сатылды. Pixel Films Production компаниясы шулай ук дәрәҗәле клиплар төшерү алдында эш алып барам. Данияр Рафаэльевич, без инде бер ара артистларны Манзарада катнаштыру, аларга титуллар бирүне кичектереп торып көрәшкә күбрәк игътибар иткән идек. Хәзер менә бу юнәлешләрне киләсе премияларда без ниятлибез. Әлбәттә инде артистларны катнаштырып, аерым бәлки конкурс ясау рәвешендә булыр, бәлки аларны иң яхшыларын сайлап алып, Манзараның төп премиясында катнаштыру булыр. Бу әлеге вакытта ачык мәсьәлә. Шулай да сезгә чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Манзарабызны үстерүдә, милли спортыбызны, милли моңыбызны үстерүдә көткән өлешегез өчен чын күңелдән рәхмәт. Иң элек сезне туган көнегез белән котлап узасы килә. Данияр Рафаэльевич 4 апрельдә тудыгыз. Әле кичә генә булып узды сезнең туган көнегез. Котлап узам. Исән-имин булыгыз. Безгә килеп тапшыруда фикерләрегезне уртаклашкан өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Эшләргә насыйп булсын. Амин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең каналда калыгыз. Гонг ТВ каналы, данлы майдан тапшыру. Безнең чыгу вакытыбыз якшәмбе көн 21:00. Сау булыгыз. Сау булыгыз.